Эфирден алықлар вақты студияда Алсу Нұриева. Исәнмісіз? Бүгінгі шарылышының төп темалары. Балалар иминлік сағында. Әлмәтнің еш инспекторлары юл йөрү қағиделерін пропагандаларға юлға шықтылар. Смотрю обычно сразу налево, а потом направо. Вот правильно, налево, направо и еще раз налево, чтобы убедиться, что все остановились, что все пропускают. Юл ғазабы, гүр ғазабы. Ознақай районы Бүлек ауылында яшәүшілеріне автобусының ауыл ішінен өтмәуі бір шей. Менә минем апа Шаллыдан кайтып җитә, Бүлеккә кайта, дөм караңгы ди. Миндә ди, менә кеше күктәкәләрне кертә ди. Урсайлар бөтенсе кертә, мин төшеп калам кырда ди, бас уртасында ди. 3-4 сумка белән. Талантлы музыкант. Қалабызда Андроник Милканянның концерті узды. Он скрипач, Әлмәткә, наверное, он вообще бердер. Бик положительный, бик ачык кеше ул. Эше алга китсен, бәхетле булсын. Кешеләр яратып карасыннар. Рәхмәт. Қорғау нәтижелері контрольда тұтыла деп хабар ителер Әлмәт муниципаль районы рәсми порталында. Тәулік әйләнәсе диярлік яуып тұрған қорны шистарту үшін шәһәр башқарма комитеті жетекшісі Ойнур Исхаков қошуы бойынша бүтін күш жұмылдырылған. Юллардан һәм юл яны территорияләрінен қор шистарту эшләре тәулік бойына алып барыла. Әлмәт шәһәре автомобиль юллары идарәсе көче белән төнле генә дә урамнардан 832 кубометр кор чыгарылган. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү өчен 73 тоннадан артык бозлауга каршы материал файдаланган. Әлмәт урамнарында 19 эшче һәм 28 берәмлек махсус техника эшләвен көндездә дәвам итте. Тагын 7 берәмлек техника һәм колабызның идарәче компанияләрендә көч куючы 150ләп ишек алды җыештыручысы кор көрәвен дәвам итте. Шәхси секторны чистартуга Татнефть компаниясе предприятиеләренең өстәмә техникасы да җәлеп ителгән. Мы утром выезжаем, сейчас пик большие. Без башта шәһәрнең үзәк урамнарына чыгып эшлибез. Төп транспорт артерияләрен чистартылганнан соң кечерәк юнәлешләрне һәм шәхси секторны чистарту эшләре алып барыла. Түбән Мактама, Сабантуй мәйданыннан Урсалга илтә торган юлларны җыештырабыз. Кечерәк техника паркларда да эшләп өлгерергә тырыша. Язык, как в народе говорят, Урсала. Вот мы стараемся утром охватить везде. Есть у нас еще парки-скверы, на которых работает техника, которые чуть меньше. Я думаю, там тоже успеваем. Тротуарларны һәм тукталыш мәйданчыкларын җыештыруга аерым игътибар бирелә. Коммерция объектларына якын территорияләрне җыештыру биналарның милекчеләре һәм арендаторлары җаваплылыгында дип тә искәртәләр башкарма комитетында. Бүген көн дәвамында тротуарларны кордан чистарту өчен урта махсус уку йортлары студентлары да кушылды. Егет-кызларның күпчелеге өчен кызык кына. Тәҗрибәләре булганнар да, булмаганнар да бердәм эшкә кушылып, рәхәтләнеп эшләде. Мы постоянно отвлекаемся на просьбы города, помогаем, убираемся. Рәдифә Нугманова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Юл ғазабын ешқына гүр ғазабына теңлейлер. А нұқтасынан Б нұқтасына автобуслар түгел ергенде, ол ғазаплар көпке жеңілейе. Әміне Ознақай районы Бүлек ауылында ешеушілеріне автобусының ауыл ішінен өтмәуі бір шей. Өзгіетіні Ознақайдағы мақсус хабаршыбыз Эльмира Шарифуллина ашықлады. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Без төшерү операторы белән тукталыштан авыл юнәлешенә карап хәрәкәт итәбез. Әлеге вакытта терлекләр фермасына килеп җиттек. Әле авылның içенә барып җитәр өчен тагын шуның кадәр юл үтәргә кирәк. Авылның тукталыштан ерак булуы өстенә юл буенда яктырткыч җайланмалар да юк. Кичке караңгыда куркыныч ди авыл кешесе. Менә минем апа Шаллыдан кайтып җитә, Бүлеккә кайта, дөм караңгы ди. Миндә ди, менә кеше күктәкәләрне кертә ди. Урсайлар бөтенсе кертә, мин төшеп калам кырда ди, бас уртасында ди. 3-4 сумка белән. Бу авылда килен менә 4 баланы савап итеп карыйм. Әниләр ташлап киткән. 2 километр авыр сумкалар күтәреп керәм. Шул исемнән авыл халкыннан сорыйм, чтоб безгә автобус кирсен иде эшкә. Әйбәт авыл эшенә кирсен иде. Кышларын йөрергә кирәк, бураннарда, салкыннарда йөрибез. Караңгыда.
Элегрәк автобуслар көнгә 3 рейс ясый торган булган. Халык үз тәгәрмәчләренә күчә башлагач сирәгәйгән. Хәзер иртән һәм кичен йөри. Bir kişinin maşinası var, ikincisininki yok. No, birisininki var, rülde yürüyelmeyi. Bu dürüst sözler bitin. Тем более остановка 1 километрдан артығырақ тұрады. Мына шында біздің клуб янына, мешіт янына түше тұрған болса автобус. Алланың рәхмәт яусын диярим ана шул кешегә. Авыл халкы бу мәсьәләне инде җыелышларда да күтәреп чыккан, җитәкчеләргә мөрәҗәгать иткәннәр. Сарлы авылында инде безнең авыл советының отчетлары булганда, без шунда бу сорау буенча инде бөтен халык исеменнән мөрәҗәгать иткәнебез булды. Анда инде нишләптер безгә барыбер дә уңай хәл ителмәде инде ул. Без менә шулайга итеп яфаланып йөрибез инде. Үзебезнең авылыбызның менә шушы мәчет центральный урамына хәтле автобус төшсә, шул хәтле кулай булыр иде инде. Ниләребез, асфальтларыбыз бик әйбәт. Бер җирдә ватылмаган, ителмәгән 5 минут вакыт җитә. Бүген районда маршрут автобусларының хәрәкәте Фривей җәмгыяте тарафыннан башкарыла. Әлеге маршрут иң озыны санала. Авыл эченә керү вакытны озайта дип аңлатма бирде оешма җитәкчесе. Тоже он не заезжал, но есть дорога, которая въезжает и выезжает попутно. Параллельно, то есть идет, из-за этого автобус туда заезжает. Сарлы, уж сами понимаете, Сарлы находится дорога в центре деревни. Җитәкчеләр белдергәнчә, 2024-25 еллар өчен аукцион инде үткән. Үзгәрешләр кертеп булмый. Хәзер менә шушы маршрут үзгәрмичә шулай калачак инде. Киләсе елларга без инде хәзер перевозчик белән дә сөйләшеп, уйлап карарбыз инде үзгәртү турында. Ничегрәк үзгәртергә, может, кичкә маршрутларны күчәргә, вакытын может күчәргә үзгәртеп карарбыз. Бүгенгә менә 25 елга кызганычка каршы уже бүтән аукционнар уже үтте. Әйе, теләкләр һәрчак мөмкинлекләр белән туры килеп бетми. Халыкка өметләнергә һәм көтәргә кала. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Юл транспорт хәрәкәтләре статистикасы бер республика һәм бер торак пунктны да бизәми. Шуңа күрәтләсә, кайсы җаваплы оешма бу саннарны булдырмау яклы. Дәүләт автоинспекциясе эшчәнлегенең өстенлекле юнәлешләренең берсе җәяүлеләр катнашында аварияләрне булдырмау. Шуңа күрә юл хәрәкәте кагыйдәләрен даими рәвештә искә төшереп торырга кирәк. Хокук саклаучылар Әлмәтнең яшь инспекторлар белән берлектә бу эшне даими башкара. Чираттагы уртак акция калабызның Герцен урамында узды. И вот вам памятки, пожалуйста. Так, лицевой стороны. Хорошо. Вот. Безопасных вам дорог, будьте внимательны. Герцен урамының бу өлешендә хәрәкәтнең туктап торган вакыты булмый да диярлек. Төп урамның дәвамы булган бу юлда автомобильләр дә шактый, җәяүлеләр дә йөреп кенә тора. Хәрәкәттә катнашучы ике якка да юлда йөрү кагыйдәләрен искә төшерү өчен менә дигән локация. Шуңа күрә 3нче номерлы мәктәпнең яшь юл хәрәкәте инспекторлары биредә актив эш алып бара. Аларның төп ярдәмчеләре юл хәрәкәте куркынычсызлыгы учреждениесе хезмәткәрләре. Акция «Пешеход» проходит у нас регулярно. Акция бездә ел дәвамында даими рәвештә уза. Сезоннар арасында да җәй көне дә, хәзерге вакытта Татарстанда җәяүле оператив профилактик чаралары игълан ителгән. Максатыбыз бер: җәяүлеләрне юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә өндәү. Конечно же, призвать всех пешеходов к соблюдению правил дорожного движения. Балалар җәяүле профилактик акциясендә катнашып, Әлмәт халкына белешмәләр өләште. Машина юлын бары тик тиешле урында гына чыгарга кирәклеген ассызыклады. Чөнки бу бурыч җәяүлеләр кичүдән файдалану культурасын арттыру. Шулай ук машина йөртүчеләрнең игътибарын һәм ихтирамын җәяүлеләргә юнәлдерү. Я смотрю обычно сразу налево, а потом направо. Вот правильно, налево, направо и еще раз налево, чтобы убедиться, что все остановились, что все пропускают. Бу акция белән бер вакытта ЮХИД инспекторлары үз эшләрен алып барды. Игътибар җәяүле профилактик чарасы кысаларында кагыйдә бузучыларны урында ачыкларга тырышты. Водители транспортных средств в сложные метеорологические условия должны руководствоваться. Автомобиль йөртүчеләр бигрәк тә катлаулы һава шартларында игътибарлы булырга, тизлек режимын саклап хәрәкәт итәргә, каршыяк полосага чыгарга ашыкмаска тиешләр. Җәяүлеләр дә тиешле урында гына юл кичсеннәр иде. В особенности связанных с выездом на сторону дороги, предназначенной для встречного движения, необходимо пристегиваться ремнями безопасности. Пешеходы обязаны переходить проезжую часть только по пешеходному переходу и на разрешающий сигнал светофора, убедившись в безопасности дальнейшего движения. Рәдифә Нугманова, Әхмәтҗанова, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе.
Башка темаларга. Россия Федерациясы гражданы паспортын жетекшілер тарафынан тапшыру Ознакай районында көптен келген матур гадәт. Оның шираттагысы 12 декабрь Россия Федерациясы Конституциясы күніне туры келді. Тау ешлер үзегінде узган тантаналы шара хакында толырак алдағы минутларда. Паспорт алу һәркемнең тормышында дулкынландыргыч вакыйга. Шара миграция хезмәте һәм Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсе тарафыннан оештырылып, анда район мәгариф бүлеге вәкилләре, иҗтимагый оешма әгъзалары, паспорт алучыларның әтиәниләре, якыннары да катнашты. Бик шатлыклы вакыйга. Минем кызым Аллага шөкер 14 яше тулды һәм безгә паспорт бирәләр бүген. Паспорт алырга килүчеләр мәктәп һәм район тормышында актив катнашалар. Я хожу в художку. Мин сәнгать мәктәбенә йөрим, күп чараларда катнашам. Мәсәлән, мәктәптә юнармия биюләренә йөрим. Чыршы бәйрәмендә биячәкбез. На елку будем танцевать. Паспортлы булу зур мөмкинлекләр һәм хокуклар бирә диләр яшьләр. Люди больше понимали, Кешеләр илнең гражданнары икәнен ныграк аңласыннар өчен, хөрмәт булсын өчен һәм әлбәттә алда зур мөмкинлекләр ачыла. Күп чараларда катнашу мөмкинлеге булачак. Мәсәлән, алдынгылар хәрәкәте буенча. например, движение первых. Яшь гражданнарга сәламләү сүзе белән район башлыгы урынбасары Роза Галиева мөрәҗәгать итте. Алда уңышлар теләде. Алар бүген бәхетлеләр, чөнки аларның паспорт алу көне үзебезнең илебезнең олы бәйрәме белән бәйге. Бүген 12 декабрь көнне Конституция, Россия Федерациясының Конституция көне. Ул инде без беләбез 1993 елда игълан ителде. Һәм инде 20 елда аңа үзгәрешләр кертелде. Иң мөһиме Конституцияның көн сайын кешеләргә булышып торырга, аларны саклап торырга. Районның яшь гражданнарына тантаналы ноталар астында мөһим документ – Россия гражданины паспорты тапшырылды. Паспорт булу кеше эшчәнлегенең барлык өлкәләрендә һәркемгә зур мөмкинлекләр ача. Россия Федерациясе гражданының хокукларыннан тулысынча файдаланырга мөмкинлек бирә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Халыкта еш кына иҗат кешеләре, алар җир кешесе түгел, космос белән бәйләнештәге кешеләр дип әйтәләр. Бу сүзләр Әлмәт милли мәдәни үзәгенең талантлы скрипкачысы, Мгновение души кыллы ансамбль җитәкчесе, музыкант Андраник Мелканянга да тулысынча туры килә. Кичә яшьләр үзәгендә аның концерты узды. Бу чараны безнең төшерү төркеме дә игътибарсыз калдырмады. Бой тавыш палитрасына ия булган скрипкада искиткеч техника кулланып, музыкант кунакларны төрле шыр әсәрләре белән сөендерде. Если есть у человека какое-то дарование, если... Әгәр кешенең ниндидер сәләте булса һәм ул уйнарга теле икән, ул гомер буе уйнаячак. Мин музыка белән 7 яшемнән шөгыльләнә башладым. Башта мәктәптә, аннары училище, консерватория. Шуннан соң 2 юнәлеш эстрада һәм классикада ирекле эшешем башланды. Который всегда выступление, свободный полет, там отдельно. У меня 2 направления: эстрадное и классическое. Артистның концертында кунаклар Альбина Гайнеева, Дарья Никулина, Нуршат Батаршин һәм Ойназ Галиев та чыгыш ясады. Аларның скрипкачы белән уртак чыгышы бер-берсен идеаль тулыландырулары белән сокландырды. Музыка миңа яшәргә, эшләргә көч бирә, батырлыкка өнди, матурлыкны күрергә өйрәтә ди Андраник Мелканян. Шуңа тәҗрибәле белгеч балаларны да иҗат дөньясына әйди. В школе работаю, преподаю. Мин Рәис Нагыймов исемендәге музыка мәктәбендә балаларны укытам. Аларга музыка серләрен ачам. Минем инде чыгарылыш укучыларым да күп. Музыка җаныма әйтеп бетергесез рәхәтлек, куаныч, ләззәт бирә. Шуңа уйнарга да, чыгыш ясарга да, укытырга да вакыт табам. Музыкально. И там преподаю, и там играем, выступаем.
Концерт барышында һәр чыгыш алдыннан алып баручылар музыканттың көндәлегеннән язмалар укыдылар. Тамашачы аның якыннары, туган иле һәм өмет турында сүзләрне аеруча җылы кабул итте. Ее сияние не обещает легких путей или мгновенных решений. Она словно маяк, указывающий направление, придающий силы идти вперед, несмотря на препятствия. Звезда надежды всегда с нами, всегда рядом, готова освещать наш путь к светлому будущему. Төрле композиторлар һәм җырларның әсәрләре яңгыраган бой концерт бер сулышта узды. Әлмәт тамашачысы артистларны көчле алкышлар белән бүләкләде. Он скрипач Әлмәткә, наверное, ул вообще бердер. Бик положительный, бик ачык кеше ул. Эше алга китсен, бәхетле булсын, кешеләр яратып карасыннар. Рәхмәт. Лично для меня Андраник Паргевич настоящий виртуоз. И мне кажется, нам очень повезло в нашем городе, что у нас есть такой музыкант, профессионал своего дела. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.